О, сәлам, кызлар, малайлар! Мин сезне лабораториямдә күрергә бик шатмын. Ә мин, күргәнегезчә, чираттагы тәҗрибәгә әзерләнәм. Күргәнегезчә, мин бик матур кызгылт сары төсле шар кабарттым. Һәм аны хәзер менә шушындый матур инә өстенә төшерергә җыенам. Нәрсә булыр икән, дуслар? Хм. Бәлки шар төсен үзгәртер. Хм. Ә бәлки ул берәр тәмле җиләккә әйләнер. Ә бәлки ул сөйләшә башлар. Әйдәгез, бергәләп моны тикшереп карыйк. Обау, дуслар! Шарыбыз сөйләшә дә башламады, төсен дә үзгәртмәде, җиләккә дә әйләнмәде. Ул шартлады гына. Хм. Ә бәлки шар шартламасын өчен безгә тылсым кулланып караргадыр. Хм. Әйдәгез. Чираттагы шарны кабартыйк әле. Булды. Шар кабарттык. Хәзер тылсымлы сүзләребезне әйтик. Әфсен төфсен шар төсен үзгәртсен. Ай, юк, юк. Әфсен төфсен шар сөйләшә башласын. Ә, юк, юк, юк. Әфсен төфсен шар җиләккә әйләнсен. Юк, дуслар, булмый. Минем инде икенче шарым шартлады. Хм. Бу очракта безгә тылсым түгел, ә белемебез ярдәм итәр. Шуңа күрә, дуслар, без хәзер өстәлгә менә мондый энәләрне күбрәк итеп тезик. Булды. Энәләр әзер. Хәзер без чираттагы шарыбызны кабартып карыйбыз. Шар әзер. Хәзер бу шарны шушы энәләр өстенә төшерәбез. Әйе, ләкин шар шартламаска тиеш. Беләм, дуслар, энәләр күбрәк булгач, шар тизрәк шартларга тиеш инде, шулай бит? Ләкин бу алай түгел. Хәзер сез моны үзегез күрәчәксез. Бераз гына басып алабыз. Күрәсезме, дуслар? Мин шарга басып торам. Димәк, дуслар, фән көче, ягъни безнең башыбыздагы белемнең көче, тылсым көченә караганда шәбрәк, көчлерәк булып чыга. Хәзер, дуслар, әйдәгез бу күренешнең аңлатмасын тыңлап китик. Димәк, карагыз һәм игътибар белән тыңлагыз. Без шарны бер энә өстенә төшереп, аның өстенә басканда, шар шундук шартлый. Әлеге шарга тәэсир итә торган көч, ягъни басым, бар тик менә шушы бер энә төрткән урынга гына килә. Һәм шарның тышкы өлеше тишелә, ягъни берәмлеген, бердәмлеген югалта. Ул шартлый. Ә шарны бик күп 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 бик күп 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 энәләр өстенә төшергәндә әлеге басым шушы өстәлдә булган энәләр санына тәңгәл нокталарга туры килә. Ягъни басым без кул белән баса торган көч бер генә ноктага тәэсир итми, ул бик күп нокталарга тәэсир итә. Без көчне бик күп нокталарга бүләбез. Шуңа күрә шарга әлеге энәнең үткенлеген җиңәргә җиңелрәк булып чыга. Хәзер мин сезгә моны тагын бер ысул белән аңлатып карыйм. Хәзер сез үз бармагыгыз белән үзегезнең күкрәгегезгә яки башка берәр җирегезгә басып карагыз. О, авырта шулай бит, дуслар. Ә хәзер нәкъ шул ук көч белән биш бармак белән басып карагыз әле. Алай ук каты авыртмый. Шулай бит. Бер бармак белән авырта, ә биш бармак белән авыртмый. Менә шулай, дуслар. Ничек, дуслар? Ошадымы сезгә бүгенге тәҗрибә? Ошаса, мин мондый тәҗрибәләр күрсәтүемне киләсе тапшыруларда да дәвам итәм. Шуңа күрә безне карамый калмагыз, дуслар. Ә мин әлегә сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш!